Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар хакында кыскача. Лоеш җире бизнес өчен ни өчен уңдырышлы һәм ел нинди нәтиҗәләр алып килә? Зур үзгәрешләр ул күзгә күренеп тора һәм мондый уңай эшегез безне куантыра. Лоеш районын кайсы өлкәдә үрнәк итеп куярга була һәм бүген нинди шелтәләр бар? Бу хакта тулырак Нияз Рахман. Габдулла Тукайның туган тел шигыре беренче тапкыр басылып чыкканга 110 ел. 1909 елда басылып чыккан балалар күңеле исемле җыентыгында бастыра беренче тапкыр. Халыкара туган тел көне уңаеннан Казанда узган чаралардан Рания Абдрахманова. Сила в дети Хайрия фонды 3-нче тернәкләндерү үзәген ачты. ЛФК, АФК, массаж бүлмәләре эшли. Bir дә тагын күпме бала шөгыльләнә алачак? Шифа Касымова сорашты. Әлфия Абзалова турында өр-яңа китап. Сәхнә орта тормышында монда бик күп чагыла. Аны беренчеләрдән булып Фәйрүзә Мәҗитова укып карады. Лоештагы үзгәрешләр башкаларга үрнәк булырлык. Бүген Рөстәм Миннеханов Казан күршесенең үсешен әнә шулай дип бәйләде. Район республиканың социаль-икътисади рейтингында беренче өчлеккә керә. Алардан алда Казан белән Әлмәт кенә. Бүген дә президентка районның тотырлы үсешенә үз өлешен кертүче җитештерү урыннарын күрсәттеләр. Куелган яңа бурычлар турында Нияз Рахман. Лоеш күгенә буран уйнатып күтәрелүче бу пилотсыз очкычны Татарстанда ясаганнар. 8 һава винтыннан торган уникаль җайланма, аны киләчәктә нефть тормыгы авыл хуҗалыгында кулланып булачак диләр. Яңалыкны яратучы президент аны җентекләп күзәтә. Лоешта бүген кызыксынып карарлык заводлар да бар. Әйтик, бу урында элек Нарманканың кишер складлары турса, хәзер пластик турбалар чыгаралар. Проектка 150 миллионнан артык инвестиция кертелә. 50 кешегә яңа эш урыны булдырыла. Димәк, район бюджетына салым һәм өстәмә акча. Токтарга исәп юк ди район җитәкчелеге. Минувший год был успешным для Лоежского района. Узган ел район өчен уңышлы булды. Шәһәр авыл җирлеге булган муниципаль берәмлекләр рейтингында без беренче урын алып торабыз. Социаль-икътисади үсешнең гомуми рейтингында район Казаннан һәм Әлмәттән генә калышып 3нче урында. Район сессиясендә елны имаклардай уңай эшләр дә шактый. Лоеш авыл хуҗалыгы продукциясе күләме буенча Татарстанда 3нче урында бара. Уртача хезмәт хакы буенча 4нчедә. Район республика программаларында да актив катнаша. Монда күп төзүләр. Аның күләме буенча ул 7нче урында. Казан күрше булуда үз ролен уйный. Яшьләр күп, балалар да күп туа. Шәһәргә якын районнарда бүген төп проблема мәктәп һәм балалар бакчаларында урыннар җитмәү. Бу Лоеш районына да кагыла. Бүген исә Усат бистәсендә 260 урынга исәпләнгән балалар бакчасы төзелә, ләкин ул гына да җитми. Бүген районда барлыгы 1160 бала чиратта тора, шулар арасында 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәр булганнары 500-гә якын. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча гына түгел, кече эшмәкәрлек буенча да алга китеш бар. Финанс күрсәткечләр 14 миллиард сумга җитә. 5 авыл һәм район үзәгендә 6 сәнәгать мәйданы эшли, аларда 30-дан артык резидент бар. Димәк, һәммәсе белән уртак тел табып, аңлашып эшләргә кирәк. Тикшерәм дип басым ясарга ярамавын искәртә президент. Давление на бизнес. Вообще надо обратить внимание, прокурор, наверное, района здесь. Я прошу вас взять все эти данные, посмотреть, кто у нас вот так тщательно, работает с бизнесом. Да, с бизнесом надо работать, но оно должно быть в разумных пределах. Шул ук вакытта президент җәмәгать урыннарын һәм туризмны үстерү мәсьәләләрен дә уңай бәяләде. Лоеш районыннан Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Лоеш районына эш сәфәре вакытында Рөстәм Миннеханов Россиянең халык артисты Чулпан Хаматова белән очрашты. Актриса Зөләйха күзләрен ача күп серияле фильмда төшә. Ул анда төп рольне башкара. Сөйләшү район мәдәният сараенда чәй өстәле янында барды. Очрашу барышында фильмны төшерү эшләрен оештыру хакында фикер алыштылар. Симрукта оештырылган декорацияны исә киләчәктә туристлар да карый алачак. Районның кереме орта, хезмәт хаклары да ешрак өйрәнешәләр, әмәне бала табарга ашыкмыйлар. Бүген эш нәтиҗәләрен буа җитәкчелеге дә игълан итте. Авыл хуҗалыгы буенча алар 4нче урында бара. Гомуми рейтингта исә 26-да. Бу районны Татарстан үсешенә зур өлеш кертә, ә мөмкинлекләре тагында зур диде бүген президент. Кайсы өлкәләрдә эшне тизләтәсе бар соң? Бу хакта тулырак Руслан Хөснетдинов.
Бу буадагы гына түгел, республикада бурай эшкәртүче иң зур завод 4 ел элек кенә ачылуга карамастан товарны чит төбәкләргә җибәрә. Әлеге завод бер генә смена эшләүенә карамастан биредә көн саен 5 тонна бурай җитештерелә. Ул күпчелек Татарстан районнарындагы кибетләргә сатылса, шулай Кырым, Хабаровск, Новосибирск һәм хәтта Калининградка кадәр барып җитә. Чөнки сорау зур. Икмәкне Буа, Саратов, Алтай басуларынан алып киләләр. Бурайны эшкәрткәннән соң Чебоксарда он макарон ясала. 4 ел элек бер бәя белән сатайдык без. Бүгенге көндә дә шул бер бәя тотарга тырышабыз. И зирнаны да шул бер бәядән алабыз. Татарстанда бурай ел саен артып бара. Хәзер кеше бит инде ул уйлый күбрәк здоровый питание турында. Бүген оешма эшчәнлеге белән Рөстәм Миннеханов та танышты. Тагын 3 айдан күрше цехта тәүлегенә 4 тонна сөт эшкәртә башлыйлар. Хәзер монда суыткычлар урнаштыралар. Тагын 5 кешегә өстәмә эш урыннары булачак. В кабинетах врачей тоже все, мебель все поменяли. Буадагы балалар хастаханәсе белән хатын-кызлар консультациясе капиталь ремонттан соң танымаслык булып үзгәрә. Инженер шелтәрләре яңартыла, медицина җиһазлары кайта. Ләкин районда демографик кризис күзәтелә. Рөстәм Миннеханов буаларга медицина тармагы буенча эшне тагын да көчәйтергә чакырды. Вы там говорите мне слова благодарности, спасибо. Значит, стационары надо ремонтировать. Это мы, конечно же, обязательно, у нас будет программа по стационарам, включим. Но вы посмотрите свои цифры. Вы на 32-й позиции. Поэтому эти вопросы, они очень важны. Республиканың социаль-экономик үсеш рейтингында Буа 26-нчы урында, авыл хуҗалыгы буенча 4-нче, беренче эшлеккә менәргә һава торышы комачаулады диләр. Сөт җитештерү күләме дә 33 мең тоннадан 30 мең тоннага кала. Уровень выбраковки коров. Сыерларның саны кимүенең берничә сәбәбе бар. Бу беренче чиратта аларның лейкозлы булуы белән бәйле. Бер ел эчендә 6 кооператив төзелә. Хөкүмәт ярдәм иткән чорда крестьян фермер хуҗалыклар саны да арта. Араларында агрофирмаларга кызыгып эшләүчеләр дә бар. Район күләмендә фермер өлеше 35%. Фермерлар үсемчелек белән генә түгел, тәрлекчелек белән дә шөгыльләнә. Терлек саннары елдан ел арта бара. Районыбызда яшелчә үстерүчеләр дә җитәрлек. Аксу авылының даны инде күптән еракка таралган. Инвестицияләрне күбрәк җәлеп итәргә, торак шартларын яхшыртырга президент шундый бурыч йөкләй. Что касается программы самообложения, вы в этом вопросе молодцы. Значит, на рубль средств населения мы 4 рубля, если я не ошибаюсь, миллионов 49-50 да, получили. И, конечно, самые необходимые работы, которые нужны в этих населенных пунктах, это позволяет нам решить. Читтән кергән продукциягә алмашка үзебездә җитештергәне киләчәк. Буада алма, җиләк, җимеш бакчаларын инде быелдан берничә тапкырга арттырырга уйлыйлар. Буа районыннан Руслан Хусейнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Медицина хезмәткәрләре җитмәү проблемасын хәл итү өчен махсус программа булачак. Аны республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы белән ВУЗа бергәләп әзерлиләр. Рөстәм Миннеханов шундый карар биргән. Бу хакта Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Бүген дәвалау учреждениеләре табиблар белән уртача 70%-ка тәэмин ителгән, кайбер хастаханәләрдә булсын 30%-ка да тулмый. Беренче чиратта анестезиолог, реаниматолог, кардиолог, ашыгыч ярдәм хезмәте табиблары җитми. Владимир Путин кичәгенә авыл җирлекләренә кайтучы белгечләргә максатчан рәвештә булышлык күрсәтергә кушты. Район башлыкларыннан да эшне тиешенчә оештыру сорала. Президент муниципаль берәмлекләр башлыклары алдында да районга кайтучы яшь белгечләр социаль ярдәм күрсәтү эшен оештыру бурычын куйды. Бу торак бүлеп бирү, кредит буенча процент ставкасын карау һәм ташламалар, ипотека кредитларын бирү, җир бирү һәм башкалар. Авыл җирлекләренә кайтучы яшь укытучыларга республика хөкүмәте 100 грант бүлеп бирергә җыена. Бу Владимир Путин юлламасыннан соң кабул ителгән карарлардан берсе. Рөстәм Миннеханов шулай ук күп балалы гаиләләргә өстәмә ярдәм итү чараларын булдыру турында күрсәтмә дә бирде. Андый гаиләләр Татарстанда 35 мең тирәсе. Аларга моңа кадәр дә булышалар иде. Коммуналь хезмәтләр өчен түләүдә ташламалар, дарулар сатып алуда субсидияләр, транспортта йөрү чыгымын каплау. 3нче бала туганда 100 мең пособие дә каралган. Аны авылда гомер итүче яше 29-дан артмаган хатын-кызлар ала. Гражданнарга социаль ярдәм күрсәтү республика өчен өстенлекле юнәлеш. Шуңа күрә ил президенты куйган бурычлар кысаларында күп балалы гаиләләргә республика дәрәҗәсендә өстәмә ярдәм чаралары әзерләү буенча Рөстәм Нургалиев тарафыннан тиешле күрсәтмәләр бирелде.
Югары Ослан районына бар булган көчен эшкә җигәргә кирәк дип белдерде парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин. Бүген монда район советы узды. Киеренке икътисади хәлгә карамастан да районда сәнәгать өлкәсе үсештә, яңа предприятиеләр дә ачыла. Таиф компаниясе Печище тегермәнендә яңарту эшләрен башлап җибәргә планлаштыра. Югары Осланда авыл хуҗалыгына өмет бик зур. Мөгезле эре терлек саны да арта, сөттә, иттә күбрәк җитештерелә башлаган. Товарны эшкәртеп сату белергә кирәк. Төп проблемалар социаль өлкәдә, районда укытучылар һәм табиблар җитми. Татарстанда 3нче тернәкләндерү үзәге ачылды. Бу елына тагын 200 бала түләүсез дәвалана алачак дигән сүз. Монда мөмкинлекләре шикләнгән сабыйларга массаж ясыйлар, тоз белән дәвалыйлар, махсус физик күнегүләр ясаталар һәм сөйләмне камилләштерергә дә ярдәм итәләр. Белгечләр әти-әниләргә дә булыша. Яңа үзәкне хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Кызыл тасманы әти-әнисе белән бергә Әнвәрдә кисә, сабыйга тернәкләндерү үзәкләрендә еш дәваланырга туры килә. Анда ДЦП. Шуңа аның әтисе Адель Захретдинов мондый үзәкне үзе ачарга була. Улыма 4 яшь тулганда мин балаларда көч дигән хәйрия фонды ачарга булдым. Хәзер бездә мөмкинлекләре шикле балалар дәүләт хисабына бушка дәвалана ала. Фонд эшчәнлеге нәтиҗәләре сокланырлык, хезмәт министрлыгы да ярдәм кулы суза. Балаларны тернәкләндерү эшендә дәүләт та ярдәм итә. Бу балаларда көч фонды ачкан 3нче тернәкләндерү үзәге. Россия президенты грантына сабыйлар өчен монда төрле җиһазлар куела. Әлеге үзәк ачылу белән тагын 200 бала тернәкләндерү курсларына йөрү мөмкинлегенә ия. Алар биредә ай буена көн сайын 2 сәгать шөгыльләнә. Массаж, тоз белән дәвалау, физик күнегүләр, сөйләмне камилләштерү һәм киеренкелекне киметү бүлмәләре инде бүгеннән үк эшли. Сәйит Хәмидуллинга тернәкләндерү бик кирәк ди әнисе. Малай үз аякларына белгечләр ярдәме белән баса. Элек шәһәрнең икенче башына йөрсәләр, хәзер мондый үзәк якында гына. Работаем над речью. Хәзер сөйләмне яхшыртырга тырышабыз. Киләчәктә үз-үзен карый алыр дип ышанам. Тернәкләндерү үзәгендә шөгыльләнергә теләүчеләр үз районнарында социаль хезмәт күрсәтү органнарына мөрәҗәгать итәләр. Сораулар булса, экранда күрсәтелгән телефон номерларына шалтыратырга мөмкин. Фондның үзәге шулай ук Түбән Кама шәһәрендә бар. Тагын берсе быел Лениногорскида ачылачак. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Дача амнистиясенә эләгергә ашыгыгыз. Бүген Росреестр вәкилләре татарстанлыларга шулай дип мөрәҗәгать итте. Моңа кадәр бакча йортларын терки алмаган гражданнар 1 мартка кадәр гариза язып өлгергә тиеш. Шул очракта гына аны гади рәвештә теркәп була. 1 марттан соң таләпләр артачак. Корылмаларны рәсмиләштерү өчен документларны күп функцияле үзәкләргә тапшырырга яки өйдән интернет аша юлларга була. Для тех граждан, которые не успели оформить свои документы, Гаризаны 1 мартка кадәр тапшырып өлгермәсәгез дә артык хафага бирүле кирәкми. Җир участокларына хокуклар саклана, йортларны теркәү мөмкинлеге булачак. Бер генә аерма бар. Корылманы кадастр исәбенә куеп рәсмиләштерү өчен документларны әзерләү формасы гына үзгәрә. Әмінә бақша йортында яшәү өчен теркәләсегез килсә, ашыкмасагыз да була. Бу мөмкинлекне бирүче яңа федераль законда вакыт ягыннан шикләүләр юк. Бары тик җирле үзидарә органына гына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар үз чиратында участоктагы корылманы торак йорт статусына күчерү мөмкинме, юкмы, шул турыда карар чыгарачак. Элек теркәлү узар өчен судка барырга туры килсә, әмма хәзер бакчалар 2 төргә бүленде. Торак йорт төзү мөмкинлеге булган участоклар һәм бары вакытлыча корылма салырга рөхсәт бирелгән кишәрлекләр. Соңгысында яшәү өчен теркәлү каралмаган. Йортының түбәсендә куркыныч кар өйме булуында онытырга ярамый. Андый биналардан читтәрәк йөрегез, машиналарны якын калдырып китмәгез. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы шул хакта кисәтә. Якын көннәрдә республикада кар күп явачак, өстәвенә кар көннәрдә җылы тора. Димәк, түбәләрдән кар төшү ихтималы да арта. Чаллыда инде 3 кеше зыян күргән. Ничек сакланырга соң? Өзә Шаймарданов дәвам итә. Акбүрекләр әллә кайдан күренеп тора. Соңгы катларның балконнары өчен бу гадәти күренеш. Көннәр җылытып җибәрсә, аяк астында бәләне за көтәсе юк. Чаллының 50-нче комплексында кар өеме бер хатын кызның өстенә төшкән инде. Хәзер ул реанимациядә хастаханәдә ята. 2 кабыргасы сынган, умыртка сөягенә зыян килә. Шла женщина с ребенком. Ул хатын кыз бала белән килә иде. Кечкенә кыз үтеп китте, улысы әкренрәк атлады. Караның өстенә үк төште. Прокуратура бу факт буенча тикшерү башлаган, карлы түбәләр меңләгән коммуналь хезмәтләр куркынычсызлык яшәүчеләрнең үзләренең кулында ди. Балкондагы карны фатир хуҗалары үзләре кардан арынырга тиеш янәсе. Алар бит балконнарны законсыз төзегән, документ белән рәсмиләштермәгәннәр, кардан үзләре чистартырга тиеш.
Бәхетсезлек очракларын киметү өчен подъездларда белдерүләр эленгән, балкон түбәләрен кардан чистартырга кирәклеген искәртеп хисап кәгазьләренә дә язалар. Әлегә чистартучылар аз, сак булырга гына кала. Главное управление МЧС России по Республике Татарстан рекомендует держаться подальше от зданий с нависающими сосульками и снегом. Биналардан читтәрәк кирергә, машинаны да якын куеп китмәскә киңәш итәбез. Түбәләрдәге калын кар катламыннан корылмалар ишелергә дә мөмкин. Аеруча кеше күп була торган бина өчен җаваплылар тиз арада чистарту чараларын күрсен иде. Урыннарда да кар ишелү куркынычы бар, табигать кочагына чыкканда балаларны үзләрен генә калдырып китмәскә киңәш итәләр. Айза Шаймарданов, Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Татарстанда цифрлы телевидениега күчү эшләре бара. Без үзебез укытучылар булгач, без бит инде балаларга, кешеләргә мәгълүматны җиткерүче кешеләр бит инде. Биектауда узган волонтерлар әзерләү чарасында Илдар Сафилин да булып кайтты. Әлфия Авзалова турында өр-яңа китап. Сәхнә орта тормышында монда бик күп чагыла. Аны беренчеләрдән булып Фәйрүзә Мәҗитова укып карады. Үзара товар алышуны арттырырга кирәк. Бүген Рөстәм Миннеханов Үзбәкстан вице-премьеры Ошылбай Раматов белән хезмәттәшлек турында фикер алышты. Татарстан нефть-химиясе сәнәгате белән дан тотса, Үзбәкстан җиңел сәнәгате белән алдынгы. Рөстәм Миннеханов Үзбәкстан вәкилләрен Казан саммитына һәм WorldSkills чемпионатына чакырды. Мы должны смотреть на более глубокую интеграцию, чтобы российский, татарстанский бизнес был представлен там, и вот то, что сегодня поставил задача президента Узбекистана, сделать страну индустриальной, высокопроизводительной, технологичной. И с другой стороны, мы очень серьезно ощущаем нехватку той продукции, которая есть у наших коллег, то есть особенно легкой промышленности. Татарстанда бердәм Россия яңа сәяси сезонын ача, республикада праймеризлар башланачак. Бу кандидатларның халык арасында чыгыш ясап, партия эченә үзенә күрә сынау тотуы. Праймериз нәтиҗәсе буенча Дәүләт Советына сайлау өчен кандидатлар билгеле булачак. Исегезгә төшерик, Дәүләт Советы сайлау бу елның көзендә уза. Праймериз өчен кандидатларны киләсе атнадан тәкъдим итә башлыйлар. Апрель аенда электрон тавыш биреп булса, 26 майда сайлау участокларына килергә кирәк булачак. Халыкка уңайрак кирәк бит, бүтән кеше Казанга килә алмый. Сайлау вакытында. Бер башыннан республиканың икенче башына йөртеп булмый бит инде сайлаучыларны. Без менә шушындый 450 участок ясап, сайлау участогы партия аркылы шунда халыкның тәкъдимнәрен ишетербез һәм тавышларын җыеп алырга дип исәплибез. И туган тел, и матур тел. Бу юлларны үз туган телендә һәр милләт кешесе әйтә ала һәм әйткәндер дә. Бүген халыкара туган тел көне республикада яшәүчеләрне Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Әлегә истәлекле дата планетада яшәүче һәр кемгә үзен милләтенең бер өлеше итеп тоярга, борынгы бабаларының мәдәниятенә һәм гореф-гадәтләренә якынаярга мөмкинлек бирә. Теләгем шул, бер кайчанда үз тамырларыгызны онытмагыз, чөнки туган телне сөймичә, туган илне яратып булмый дилә Фәрит Мөхәммәтшин котлавында. Татар телендә сөйләүче шәхси гид, татар мәктәбе һәм татар театры мөнәсәбәтләре туган тел шигыре. Буларны барысында нәрсә берләштерә дисәгез, бүген Казанда халыкара туган тел көнен шулай билгеләп үттеләр. Бүген дөньяда 7 меңнән артык тел бар. Аралашу чаралары елдан-ел үзгәрү сәбәпле һәм һәр 2 атна сайын берсе юкка чыга диләр. Безнең туган телнең киләчәге ниндирәк? Татарча аралашыр өчен Казанда урыннар бармы? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Тарихны хәзер туган телдә тыңларга була. Мондый тарихи парклар илнең 19 шәһәрендә бар. Элек Казанныкында рус телендә генә сөйләсәләр, хәзер яңа мөмкинлек булдырылган. Бүген аны тамашачыга тәкъдим иттеләр. Татарстанда, Казанда менә шушындый татар сөйләмен ишетергә мөмкин булган урыннар җитәме? Күпме алар? Бәлки мин татар мөхитендә еш кайнанга күрә мин очратам аны, әлбәттә. Бар андый урыннар, ләкин тагын да күбрәк булса, минемчә яхшырак булыр иде. Шушы музейларда да инде татар телләрен шулай кертеп җибәргәч, инде бик яхшы, бик уңай фикердә. Шундый моментлар бар. Без аны кайбер чакта белмибез генә. Безнең белән социаль җирләрдә татарча сөйләшеп була икән, татарча ишетеп була. Тарихи парк экспозициясендә Татарстанда яшәүчеләрнең гореф-гадәтләре бик киң тасвирланган.
Менә бу зал Казан ханлыгы тарихына багышланган. Диварларда урын алган стендларда әлеге чорга кагылышлы барлык мәгълүматта урын алган. Шулай ук биредә менә мондый кызыклы интерактив өстәл дә бар. Анда Россия шәһәрләре урын алган. Әйтик, Казан турында мәгълүмат кирәк булса, аның өстенә уч табаны шәүләсен төшерү җитә. Мисал өчен монда Казан Кремле сүрәтләнгән. Аны уңга яки сулга борып карап була. Һәм шулай ук сүрәттә чыккан менә бу ак төсле өндәү билгеләренә басып, Корылманың исемен дә ачыкларга мөмкин. Бу вакытта Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында да туган тел көненә багышланган чара. Бирегә татар мәктәбе директорларын чакырдылар. Уку йортлары белән татар театрының элемтәсен ныгытмакчылар. Максатыбыз милләтне үстерү диләр. Бүген карап спектакльне, ниндидер фикер алышулар оештырылса, ниндидер дәресләр булса, мастер-класслар булса, ул инде үзе теләп театрга, аннан балаларын да йөртер иде. Мәктәп җитәкчеләре хезмәттәшлекне хуплый гына. Безнең балаларыбыз театрны яраталар, үзебездә безнең төрле түгәрәкләр эшләп килә, аларга йөриләр. Шуңа күрә без театр булу белән бик яхшы шатланабыз. Иң беренче чиратта мәктәп белән бергә балаларга тәрбия бирә торган йортларның берсе, юнәлешләрнең берсе ул әлбәттә безнең театрыбыз. Татар халык шагыйре Габдулла Тукай музеенда бүген аның иҗатын гына искә алмыйлар. Шулай туры килгән, бүген аның туган тел шигыре беренче тапкыр басылып чыкканга 110 ел. Бу шигырьне Габдулла Тукай 1909 елда басылып чыккан Балалар күңеле исемле җыентыгында бастыра беренче тапкыр. Моннан тыш музейда туган тел шигыренә багышланган яңа интерактив күргәзмә дә ачылды. Рания Абдрахманова, Ремзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татар җыры алихәсе Хәлфия Абзалова турында өр яңа китап чыкты. Бүген аны Казан ратушасында тәкъдим иттеләр. Анда җырчының иҗатташ дуслары, туганнары, шәкертләре, тамашачылары җыелган иде. Бу басмадан нәрсә укырга була соң, Фәрүзә Мәҗитова белеп кайтты. Әлфия апа һәр концертын шушы җыр белән башлаган. Бүгенге кичәне дә аның белән ачтылар. Аның тамашачысы бүген дә зал тутырып килгән, яраткан әлфияләрен басып тыңлыйлар. Җырчы репертуарыннан иң популяр көйләр аудиодиска Әлфия Абзалова турында китапка кергән. Бу басма башкаларына ошамаган ди авторы шагыйрә Рәзинә Сәйдгәрәева. Җырчының монда эчке дөньясы ачыла. Тулайымы белән, ана буларак тагын, гаилә дусты буларак та сәхнә арты тормышы да монда бик күп чагыла. Бик тә кызыклы. Мин менә шушы китапны язганда тулысы белән Әлфия Абзалова дөньясында кайнадым. Шуның тормышы белән яшәдем. Бу китапта Әлфия Абзалованың тормышы да, иҗаты да, шәхси архивыннан фотосурәтләре, аның турында яңа истәлекләр, эстрада хәлләре, гастрольләрдәге вакыйгалар һәм ноталары белән 100 иң популяр җыры урын алган. Җыентыкны чыгарырга Мәдәният министрлыгы да, җитәкчеләр дә, гап-гади кешеләр дә ярдәм итә. Тырышабыз. Әнинең исемен оныттыртмаска. Әлфия Абзалованың иҗатын мәңгеләштерү өчен фонд оештырылган иде. Аның кызы Зөлфия җитәкли. Ул планнары турында сөйләде. Бүгенге көндә Мәскәүдә Әлфия Абзаловага һәйкәл ясала. Аны җәй зиратта куярга планлаштыралар. Казанның бер урамына Әлфия апа исеме биреләчәк. Ә монысы Әлфия Абзалованың сәхнә киемнәре. Аның мондый күлмәкләре 5 дистәдән артып китә. Концерт афишалары санап бетергесез. Шулай ук музыкаль инструментлары. Киләчәктә шушы мирасны җыеп Әлфия Абзалова исемендәге мемориаль үзәк булдыру теләге бар. Әлфия апаның җырлары онытылмый. Аны татар эстрадасы йолдызлары да, балалар да башкара. Узган ел беренче тапкыр Әлфия Абзалова исемендәге җыр фестивале узды. Дистәләгән катнашучы лауреат исеме алды. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 20 каналны цифрда карыйсын килә икән, телевизорны дөрес көйләргә кирәк. Хәзер республика халкына шуңа өйрәтәләр, авылларга чыгып киткәнче булачак белгечләрне укыталар әле. Соңгы вакытта бу эшкә волонтерлар да алына. Исегезгә төшерик, республика 3 июньнән тулысынча цифрлы телевидениегә күчә. Фәнзия ханым укытучы булып эшләй. Бүген ул үзе укучы ролендә. Аны цифрлы телевидениегә күчәргә өйрәтәләр. Хәзер ул үзе дә башкаларга ярдәм кул сузарга әзер. Без үзебез укытучылар булгач, без бит инде балаларга, кешеләргә мәгълүматны җиткерүче кешеләр бит инде. Шуңа күрә безне әбиләр, өлкән яшьтәге кешеләр үзләренә кертерләр дип уйлыйбыз. Телевизор 2012 елдан соң чыккан икән, аны яңадан килергә генә кирәк. Инде цифрлы стандарт булмаса, безне кысатып алырга. Заманча антенна булуда шарт. Элеккеге телевидение караган аналоговый. Аларның күбесендә
антенна метровый диапазонда бара. Шуңа күрә цифровой телевидение тапшырыла дециметровый диапазонда. Шуңа күрә антенна алганда кирәк булачак дециметровый антенналарга. Волонтерларны Татарстанның барлык районнарында әзерлиләр. 3 июньнән аналогтан цифрга күчкәч Татарстанлар бушка һәм югары сыйфатта 20 канал карыйлачак. Керемнәре яшәү минимумыннан азрак булган кешеләрнең кирәкле җиһазлар алган чыгымнарына компенсация каралган. Бу мәсьәләдә инде тиешле документлар бар. Татарстанда барлыгы 1000 волонтер булачак. 4 сәгатьлек дәрестән соң аларга махсус таныклык бирелә. Цифрлы телевидение күчү буенча сораулар булса, авыл, район җирлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Биектау районыннан Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Бүген нинди яңалыклар белән синдерсең? Хәерле кич. Фәнис безнең Акбарс командасы Уфадагы уенда соңгы минутта гына кызганыч җиңүне кулдан ычкындырды. Менә Саба районында тагын да үзенчәлекле кызыклы хоккейда көч сынашалар. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. 1 минут барысында Халид Акбарс хоккейчылары иң максатчан көндәш Салават Юлаев командасына оттырды. Барысында овертаймда хәл ителде. Уфа бызында узган киренке уенда боз хуҗалары 3-2 белән җиңү яулады. Иртәгә Зиннәтулла Биләтдинов шәкертләре Магнитогорскиның Металлургы белән кунакта көй сынашачак. Татарстан белән Башкортстанның спорт коллективлары хоккейда гына түгел, волейболда да бик кискен очраша. Башкортстанның Урал командасына Казанга килеп җиткән чук шактый катлаулы сынау узарга туры килде. Июльдә аларның 1 тәүлектән артык вакытлары узды. Һава торышы юллардагы чикләүләр белән бәйле кунаклар тулы күнегүләр дә үткәрә алмаган. Паркет хуҗалары кунакларны көчле состав белән каршы алды. Алар беренче минутлардан ук көчле алымнар башкарырга керешә. Казанлылар составында устаз вазифасын башкаручы Алексей Вербов, ул көндәшләрнең тренер белән дә бик яхшы таныш һәм дус. Очрашуның нәтиҗәсе 3-0 Татарстан клубы файдасына. Зенит Казан чираттагы уенны 24 февральдә кунакта Саратов ФК командасы белән үткәрәчәк. Нефтехимик хоккейчылары бу сезонда ахыргы уенны үткәрде. Түбән Камаллар Санкт-Петербург ФК коллективына 0-4 исәбе белән оттырды. Шулай итеп, Нефтехимик бу сезонны 10нчы урында төгәлләргә мәҗбүр була. Ә менә Саба районында үзенчәлекле хоккейда көч сынашалар. Саба районында үзенчәлекле хоккей уйны үтте, анда капкачы юк. Капка бик кечкенә һәм тәбәнәк, кыскасы гол кертү өчен үтәдә төгәл һәм уста булырга кирәк. Бу уенны тагын да мавыктыргычрак итә. Уен 10 минуттан торган 2 периодтан тора. Хоккейчыларга тимераяк белән кәшәкә дә җитә. Кагыйдә буенча көчле алымнар кулланырга ярамый. Шуңа саклану битлеге кирәкми. Бу төр хоккей күпләрдә кызыксыну уятты. Әлеге ярышта исә Локомотив командасы чемпион булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292-66-77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта кар явачак, 1 градуска кадәр суык. Җомга көне явым-төшемнәр арта урыны белән кар бураны көтелә. Төньяк-көнчыгышта 0 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида урыны белән кар бураны вәгъдә итә синоптиклар. Ял көннәрендә явым-төшемнәр кими, температура 1 градуска төшә. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта карлы яңгыр явачак, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары әллә ни үзгәрми, 2 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә февраль уртасында кошлар сайравы ишетелсә, димәк яз иртә килер һәм җылы булыр диләр. Третий глаз офтальмология клиникасы инде 20 ел күз күремен сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 мең, күзләрне лазер белән дәвалау һәм бер кылый күзне турайту 16 мең сумнан башкарыла. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202 202 8.
Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам! Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам. В торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Агрозапчасть М сәүдә үзәге трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запчастлар тәкъдим итә. Әлеге оригиналь запчастлар кулай бәядән җитештерүче заводтан кайтарыла. Агрозапчасть М сәүдә үзәге сезгә ныклы терәк булырга әзер. Башкалабыз Казанда кар явачак, 1 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 743 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Доктор Оз федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Оз клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Озка язылыгыз.